Тинькофф, міне, Сбербанк. Міне, Сбербанктың қызметкерлері, мұнымен сөйлесулері тупас, дұрфа, әдепсіз, тәрбиесіз. Мұнда біле шығып оймын, аузына тортасы келеді решуны. Мен айтам, здравствуйте. Елап жібердің ме? Мы понимаем, у вас беда. Мен айтам, беда! Көкәйіңнің ашады. Хайырлы күн, хөрмәтле караучыларыбыз. Ассалаумағалейкум, жамағат, исәнләрмесез, ни хәлләрдәсез? Саумы, татар халқы. Рәхәтләнеп укырым шуларның җавап язганнары. Комментарийлары. Жамағат, һәм гүзәл. Минем белән килеп чыккан мажаралар. Димәк, шимбә көнне мин дус егет янына барам. Дус егет көнне була. Ни ди? Мен сиңа акча җибәрәм картаңа. Миңа ни банкоматтан бирәләр аны шуны. Килсәң салдырырсың. Мен әйтәм, ярый салдырам. Барман да тирәдем. Минем янымда бер магазин бар, Пятерочка дигән. Пятерочкада салдырырсың шунда. Бу миңа җибәрә Тинькоффка инде. Тинькофф монда юк, монда Сбербанк. Мин килгәндә, димәк, салдырам шунда. Тинькоффтан, Тинькофф картасы белән Сбербанктан салдырып. Шулай салдырып була инде, комиссиясыз. Ул шакка каттыра. Мин Сбербанктан Сбербанкка салдыра ала дип уйлам. Инде ашкызымны дөнья бу. Юк, инде Тинькофф картасы юк. Димәк, Тинькоффтан, Тинькофф картасы белән Сбербанктан салдырам. Ул миңа җибәрде 14 мең. Так. Син күпме керткәнең? 14 мең миңа җибәрде, мин ашу 14 меңне салдырасы бар инде, Димәк, мин салдырдым, картасын алдым, киттем. Акчасын шунда калдырдым. Киттем, 200 метр, 150 метр үткәндер. Исемә төшерәм, домофон тирәсендә тимәсенә басып торам. Исемә төшердем, акчаны шунда калдырдым. Прикинь, шобым булды. 2 минутта узмады инде, Анда бит языла, в течение 45 секунд вы должны забрать, иначе Мин шоп кирдим, юк бер нәрсәдә, все мәйтәм. Нишләргә? Мәйтәм, бер салдырып карыйм әле яңадан просто. Хотя бы тел кызык өчен, бәлкем шунда калгандыр әле тик акчасы. 100 сумны салдырып карадым, юк инде бер нәрсәсе дә 100 сумны алдым. Кассирдан сорыйм. Да, вы говорит, приходили, без күрдек сезне, туда-сюда. Ну, белмибез, хәзер инде бер нәрсә дә әйтә алмыйбыз, аны алып киткәннәрдер, урлаганнардыр ди. Мәйтәм, нишләргә хәзер? Булар әйтәләр, Сбербанкка шалтырат. Сбербанкка шалтыратам. Менә монда иң кызыгы башланды. Суббота көнне бер кеше дә эшләмиме? Ondan tış Сбербанктың хезмәткәрләре, гомумән сөйләшүләре тупас, дурфа, әдәпсез, тәрбиесез. Ну, гөрбияннар. Шул мәгънәдә. Мен әйтәм, менә шундый хәл. Понимаешь? Булай дисәләр. Кодовое слово. Менә шулай. Мин әйтәм, неверно. Мин бер адресын әйтәм. Неверно. Мен икенче адресini әйтәм. Неверно. Мен әйтәм, миңа нишләргәсең тогда мин берсен дә әйтмәдем. Сез берсенә дә не попали ди. Все у вас нету попыток ди бүген шалтыратырга миңа. Битереп башладылар. Үзә мин шәһәр уртасында басып торам. Мен нишләргәсең? Не знаю, идите в главный офис ди. Сөйләшү шунда белә чыгып оймын, авызына тортасы киләдер шуны. Мен әйтәм, понимаете, такая ситуация. Менә мин Тинькофф картасы белән Сбербанктан салдырып. Тинькофф, а чё нам звоните ди? Булар да белмейме? Аның сөйләш, нам звонит? Так, Сбербанк җитәкчеләре, сез үз хезмәткәрләрегез артыннан бераз гына тикшерегез аларны, карагыз әле. Димәк, дәвам итәбез инде, Тинькоффка шалтыратам. Шалтыратуым булды. Роберт Феркатович, здравствуйте. Мен әйтәм, здравствуйте. Елап җибәрдеңме? Почти здравствуйте дип. Мы понимаем, у вас беда. Мен әйтәм, беда. Сережа, мы поможем вам. Да ладно, помогите. Объясните ситуацию. Серега башладым. Роберт, робот имя? Юк. Шун кишиме? Алексей. Меня зовут Алексей. Меня там специально все время роботы. Алексей, вы сыз. Меня зовут Алексей, вы правы, да, меня зовут Алексей, все нормально, давайте я вам помогу. Расскажите вашу проблему, да инде. Проблема сын сүйнемем тіресе. Роберт Боршинағыз, хәзір борысында хәл итәбіз. Мындай хәлләр булганы бар. Демәк, біраз гына көтегіз, хәзір башка специалист белән тоташтыру. Мен уже біраз нәрсә дип уйлап башладым. Как будто уже акчаны кире кайтардылар. Менә біраз ул менә психологик ярдәм. Тинькоффтан. Тута, бу Алексей исемле кешесе шулай шалтырата миңа. Роберт Феркатович, мы барысы да әйбәт булачак. Борчылмагыз. Әйдәгез, менә тоташтырып, бераз гына сабыр итегез. Тоташтырды икенчесе белән Александр булган. Александр. Роберт Феркатович, мондай тавыш белән, мы понимаем все туда-сюда. Ага, Сбербанк, объясните вот. Пока мен сөйләгәндә, монда кассир килеп җитте. Мин аны яңа гына камерадан карадым ди. Әйме?
Бұл битинде камерадан қарау үшін мында битинде полиция қызметкерлеріне müracaat етуге керек. Мында битинде заявление, гаризаларын yazып қарайсың. Бұл 2-3 күннен соң қарай тұрған бір. Мында кассир қарады да, "Я посмотрел" дейді. Анда сізден соң бір кісі де келмеді дейді. Бір хатын қыз былай қарап алды да ил кетті. Демек, ақшаңыз шунда кіріп кетті. Бір мында кирпичтер ватыла башлады рахаттан тиги. Аны кирип кетүүнөн бери аны кирип берелер мисың? Сулый башладым. Мен мында енді тиги уже Александрдан соң 3-нче не қызметкерге тоташтыралар, Тиньковның 3-нче қызметкері. Қазір Елена иде менде хатын кыз инде. Ярый, шурт болсын. Мына бу психология фәннәр, бу психолог кебек. Роберт Серкатович, здравствуйте. Здравствуйте, тавышында, деймін, тавышында тиги тотынасы келе бармы деймін шуны. Роберт Серкатович, мы решим вашу проблему. Мен айтам, а вот здесь мне айтам, не кассир айтам, бу акчаны бер кимде алып китмәде, банкомат кирип үзе аша бетерде. Олай булгач деймін. Без бүтүнүсүндө хәл итәчәкбез. Бер шуннагыз. Менә пока 11-нә кадәр дип язганнар әйме. Хәзер менә Сбербанк җавап кайтарды багай булар 18-нә кадәр, август 18-нә кадәр. Бу инде шулай махсус шулай ясалды. Шул бер ай эчендә бәлки бер ай эчендә тигеннән тизрәк эшләндер инде. Бу специаль вакытын. Син тукта, сиңа сразу акча бирмәделәр что ли? Ага, бирерләр. Сразу акча биреп тоттырырлар. 18-нә хәле моны көтеп утырсаң. Ну ладно, ул кайта. Кайтармы икәнсең ул? Кайта, чөнки не урламадылар ул акчаны. Юк, туктале, анда Мен хезмәткәрдән сорыйм. Нәрсәгә кирәк соң 18-нә хәтле көтү? Анда бит инде кеше килеп, име? Шушы терминалда үткәрелгән операция белән теге чыккан киткән акчаларны бит чагыштырып кына да булады. Монда беләсеңме нидә әйбер? Монда Тиньковтан сол, беләсеңме, бу башка банкның банкоматыннан шуңа күрә сузыла вакыты. Анысы бер банк түгел, системасы төрле. Шуңа күрә алар менә шулай хәл итәләр бөтенесендә. Вакытын шулай махсус суздылар. Шушы бер вакыт эчендә бәлкем тизрәк тә эшләр, бәлкем 2 атна эчендә эшләр, бәлкем иртәгә эшләр. Белеп бетереп булмый инде. Ләкин мин нәрсә әйтәсем килә? Тинькофф банкының хезмәткәрләре һәм Сбербанкның белән чагыштырганда бу күк һәм җир арасы дигәндә инде, әйме? Тинькоффның менә Тинькоффка әйтәм, менә сез Тинькофф, менә Сбербанк, менә булай күрсәтәм. Юк, син Сбербанкка шулай итеп ризасызлыгыңны белдереп яздыңмы соң? Анда бит инде язып та була. Мин нәрсәгә яздырдым? Минем картасы юк бит аның. Әле миннән сорыйлар карта. Миндә карта юк. Миннән сорыйлар кодовая слова. Мин сыңлар ярый әле теге башыма килеп җитте, Тиньковтан салдыр, Тинькофф картасыннан салдыр. Что тогда? Аңлыйсыңмы? Галәмәт. Мен уйлаздым. Гомумән безнең минем акча түгел бит әле өстәвенә. Беләсеңме нәрсә диде? Дустым нәрсә диде? Күкәйне аша бер. Бу сорама миннән алай. Минем акча булмагач, күрәсеңме, теге карта минеке, алдым, акча минеке түгел киттем. Юк, дустың аңладыңмы сен? Бетеш аңлаттым инде, мен әйтәм, менә, да мен ресурста менә кара, оқы. До 11 веришим, 18-нә кадәр инде. Бөтенесен аңлаттылар, яздылар. Ох, мен әйтәм, җәмәгать, мондый. Юк, ул беләсезме, мондый әйбер, менә Сбербанк теге хезмәткәрләре дурфа булган оешмалар, ул бит Сбербанк кына түгел. Гомумән ул безнең нишләптер Рәсәйдә хәзер инде күп оешмаларда сине бик матур каршы алып матур дип сөйләшергә тырышалар, әйме? Ләкин менә бу дурфалык әлегә кадәр кайбер оешмаларда саклана. Чынлап та шулай. Менә Тиньковның мөлемлеге, Кит менә, беләсез, Роберт Серкатович, здравствуйте, дисәң. Елап җибәрәсләр. Беләсез, рәхәт. Без сезгә ярдәм итәчәкбез. Кит менә җыйшыннан дамы? Икедә уйламагыз, бер шуннагыз. Әле күптән түгел генә безнең Рубин составында уйнаган Георг Денис Караденис инде безнең Рубин 2-гә кайтачак икән. Кем булып әле? Тренер булып. Тренер гына түгел, баш тренер. Баш тренер булып кайтачак. Күп еллар дәвамында мин Рубинда теге уйнадым. Хәзер инде шушы алар миңа ярдәм иттеләр ди. Хәзер инде миңа да башка уенчыларга ярдәм итәргә насыйп булсын иде дип шундый сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Менә шул осталыклары белән бүлешә инде, үз осталыкларын бүлешә. Беләсеңме, ул гомумән минем ничектер Георг Денис Караденис дигәч, аны беләсеңме нәрсә искә төшә? Аның футболчы икәне билгеле, аның менә шәһәрдән чыгып киткәндә, Биектау ягыннан чыкканда, Каменканы янына, хәзер исемен онытып җибәрдем. Ул анда яңа мәчет салдырды. Сен күргән бармы? Шундый хайран гына матур. Ул ачылгандырма, юктырма, мин әлегә түгел генә әйтә алмыйм, әйме? Белеп бетермим. Ләкин хайран гына шул хәтлек матур мәчет. Менә аны шушы футболчы салдырганы
инде күпләр белә торган. Билгеле, юк, шуннан да шулай. Без аны Кайсы җирсең әле каменка түгел көнде кайсы? Без аңладык, һәммәбез дә аңладык. Аны беләләр. Әйдә, син бит әле безнең кырларда йөреп кайткан кеше. Нәрсәләр күрдең анда? Нинди тракторлар хәзер яхшырак? Беләсең, аны миннән сорама син. Сине Василий өйрәттеме? Аны Василийдан сорарга кирәк. Кайсы трактор яхшырак, кайсы тизрәк, кайсы шызрак дигәнеме? Андый сораулар булгалады иде. Кыркында без бит инде Василий белән барып кайткач, Василий ул анда баруының сәбәбе аның үз мәнфәгатьләре булды. Беләсеңме? Ул үзенчә кайгырттанды. Бәйтә Василий бергә төшәбез, башта аерып төшерде бәй бүтресе. Мен монда бәгәр, үзебездә. Бәгәр кирәк булса дитерсез иде. Кызык иде. Ой, кызык кеше инде ул, конечно. Ой, кызык кеше җанага. Дисәгездә. Борын чиртми була йөрмим дә. Гади генә. Гади бигрәк. Сорыйсың, барысына да җавап бирә алды. Озын итеп түгел, әйме? Кыскайтты. Шулай. Хәзерге тракторларның уңайлылыгы, комфортлыгы киттеме? Аны чыгасына килми. Юк, бу шараның максаты нидә соң? Менә безнең авыл хуҗалыгы техникасын тәкъдим итүме инде бу? Бу авыл техникасының алай түгел. Заманча авыл техникасының авыл хуҗалыгы. Хуҗалыгының техникасының бер күргәзмәсе. Беләсеңме? Бәйрәме. Бу авыл хуҗалыгы техникасы бәйрәме. Юк, ул берничә көн дәвам итте бит. Шуңа күрә аптырап сорау. 6-сы. Нигә кирәк исә? 6-сы, 7-се, 8-се, 9-сы, әйме? 4 көн буе. Бу беләсеңме, бу бит Сабан төнендә уздыра. Масштаблары буенча. Булай кирсәң, 40 көне фестиваль эчендә Сабан туй мәйданчыгында бар аерым. Мотор итеп ясалган, көрәш шунда уздырдылар. Кеше күбеме соң? Кеше бихисаби, шуннан да. Кеше күп, кеше битәр. Әле бит аны беләсең, белеп битер булмый. 4 көн эчендә гомумән ни күп халык килгәне. Без килгәндә бу 7-се иде, кеше бигрәк күбе. Өстәвенә, аны 30 градус кешеләйме, кешене өйдә тотмый бар. Рәхәтләнеп киләләр, интеләр. Бездә кызындык. Минем кызыганым хәтта менә алайда калды, беләсең анда. Менә и кап-кара булып кайттым. Колхоз загырында иткән. Балкытыда ни шогып алды. Шунда сөйләгәндә. Ярый, файдалы. Әгәр дә инде файдалы инде. Әгәр дә инде ни карыйсыз кыз килә икән 40 көне турында без Василий белән сезгә бер кичкенә генә, ләкин кызыклы репортаж әзерләгән идек. 40 көне турында инде, мен тракторлар ярышып карадым вакытка, узышын. Бу Ишкит кеше бер гүзәл, мин бала чагасымын барып бәйтер, кит bundan трактор менә кадәр шапсын әле. Тузаннар чыгара. Сен күргәнсеңдер кадрлар. Әйе, күрдем. Дәүләт думасында Новые людиның вице-спикеры. Әйе. Роспотребнадзорга шаурма әзерләү кагыйдәләрен булдыру тәкъдиме белән мөрәҗәгать иткән ди. Җәмәгать, бу теге беләсезме? Нәрсә дип әйтергә соң инде? Белмим, менә моны нәрсә белән чагыштырып була, әйме? Ипине пешерү кагыйдәләре кебек булдыру, әйме? Менә уйлап карагыз инде, дуслар, менә теге бәлки аны менә чагыштырып күрсәтәм. Берәүне дә мыскыл итәсем дә килми, ләкин менә шушындый зур техникалар тәкъдим итә торган чаралар янында Дәүләт думасындагы тикшерелә торган шундый тәкъдимнәрнең булуы генә беләсең мәзәк тоела, шулай бит. Бу тукта бу. Әллә безнең беләсеңме, безнең депутатлар бөтен проблеманы хәл итеп бетергәннәр дәйме? Менә монда шаурма ясау гына, менә шундый бер күңелне бер шып тора бит әле. Бу юк, син уйлап кара. Син уйлап кара, бу моның башына ничек килде бу идея? Ничегрәк булды микән менә хәзер? Бәлки ул гел шаурма ашыйтыр. Әйе, менә мин сиңа хәзер шуны аңлатмакчы идем. Бу, димәк, менә Володя дигәнме син? Володя. Не важно, дип әйтим әле урысчалап. Дарандрон, шундай шул кеше инде, шул адәм дигәндә бер нокта янына килеп, шаурма сатучы нокта янына килеп, ашады. Әйме, дустына әйтә инде. Составын ал әле. Сырал әзерләргә микән? Юк, бу теге шундыйрак формада. Яңадан велосипед ясау сымак булды. Әйе. Но шаурма яратам мин, ни дисәң дә. Мин бигрәк яратам ул диде. Тел төбе башкада иде монда, Роберт. Шаурманы кемдә ярата? Аңлыйм, ләкин шаурманы теге төрлечә әзерләр битен кешеләр, беләсеңме? Әйе, ярый. Менә шуның белән шул. Ул беләсеңме нәрсәдән тора? Без синең белән кадр артында сөйләшеп торабыз. Ул беләсеңме нәрсәдән тора? Мин сиңа аңлатам, ул соустан тора. Иштәге соустан. Безнең әнә тегендә оператор әйтә, күп сүз ди. Күтесен. Ассаламу алейкум, җәмәгать.
Узын сүздің қысқасы мында барысын да сөйлеп бітірдік. Әлі сөйлесу бар дегенде. Сіздің яңа очрашуларға қадар сау болашабыз. Әйе.